Телебез сагында торганнар. Телебез сагында торганнар. Алар безне матур киләчәк өчен көрәшкәннәр. Әлбәттә, ул киләчәктә Җәлил шигырьләренә һәм аның туган теленә урын булырга тиеш. Җәлил шигырьләрендә аның патриотик хисләре генә түгел, илгә, киләчәккә ышанычы һәм без сезнең белән ул шигырьләрне, ул иҗатны белергә, татарча укырга тиешбез. Бу безнең татар илендә яшәгән татарларның Җәлилнең васыятен кабул итеп эшләргә тиешле миссиябызның берсе. Алар шушы тел өчен, туган телләре өчен, туган җирләренең иминлеге өчен, телләренең, илләренең киләчәге өчен башларын салганнар. Без аларны хәтерләргә, хөрмәтләргә тиешбез. Хәтерлибез, хөрмәтлибез һәм алар калдырып киткән бу изге бурычны үз иңнәребездә тоеп яшибез. Без бүген Муса Җәлил төркенә чәчәкләр куярга килдек. Муса Җәлил бик шагыйрь. Аның шигырьләрен без дәрестә өйрәнәбез. Дети, внуки, моя внучка, надеюсь, будете помнить этого поэта, его творчество. Надеюсь, сами будете писать. Кто-то из вас все равно будет писателем или поэтом. Я уверена в этом. Хәзер бер шигырь, Муса Җәлилнең бер шигырен сезгә җиткерәсем килә. Гөлләрем шигыре. Сейчас прочитаю стихотворение Муса Җәлиля «Мои цветы». Йөгерә, һәр көн иртән су сибәм гөлләремә. Гөлләремне бүләк итәм иң якын күргәнемә. Ах, матурсың гөлләрем, гөл чәчәкле туган илем, саклаучыга бүләгем. Ул киткәндә чәчәкләрем яңа бөридә иде. Хәзер алар чәчәкләнеп җимеш бирделәр инде. Ах, матурсың гөлләрем, гөл җимешле туган илем, саклаучыга бүләгем. Муса Җәлил безнең йөрәктә саклый Муса Җәлилнең истәлеген. Рәхмәт Иза. Исәнмесез балалар. Сез кайсы мәктәптән буласыз? 3нче. 3нче. Исемнәрегезне әйтегез әле. Галина. Бүген безнең 25 август, әйме? Бүген нинди дата безне искә төшереп алыйк әле? Муса Җәлил көрәшләре Үлгән көне. Муса Җәлил кем булган инде ул безнең? язучы. Язучы һәм шагыйрь булган. Сез аның нинди дә булса шигырьләрен хәзер искә төшерә аласызмы? Карак песи, Акрамашка. Кызыл ромашка. Карурманда аппак җилләр исә, тын сукмаклар тора туелып. Туяк эзләренең кайнарлыгы тузаннарга калган уелып. Карурманда аппак җилләр исә, имән иңнәрендә ай юлы. Җир йөзенә җитеп уяу уйган, читекләре булган каюлы, җырлап узган, җыры җылы булган, ак җилләргә җәйгән кулашын, яңа төсләр белән яңарткан ул. Тормыш дигән яшәү юласын. Куенында кайнар җаны булган, күкрәгендә булган йөрәге, җиргә каты басып атлаган ул, белеп йөргән илгә кирәген. Кар урманда аппак җилләр искән йөрәгенә аның кагылып, йөрәк ялкынының кайнарлыгы эзләренә калган ягылып, һәм үз юлы буйлап атлаган ул, һәм ятлаган чырлар дастанын, читекләре тулы ирек булган. Ир егеткә ни кирәк тагын? Кар урманда аппак җилләр искән, юлларына еллар ябылган, мәңгелекнең моңлы өне булып ак җилләргә җыры сарылган. Каннан канга, җаннан җанга күчеп, киләчәккә барыр моң дисәм. Кар урманда аппак җилләр исә, алар тавышында без исән. Бик зур рәхмәт сезгә.